Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Эфирда теләче телевидениесе атна вакыйгалар тапшыруы. Узган атнада барлык район һәм авылларда милли бәйрәмебез Сабан туйлар гөрләде. Елдан-ел әлеге бәйрәм матур төсмерләргә байый, зурая. Читтә яшәүче милләттәшләребез дә сагынып кайта әлеге бәйрәмгә. Бүгенге тапшыруда район Сабан туйының иң матур мизгелләрен сезнең хозурыгызга тәкъдим итәрбез. Сабан туй бәйрәме тамырлары белән ерак гасырларга барып тоташа. Эй күңеле соң Сабан туй вакытлары, бар табигать яшәрә, шушы сихри матурлык кешеләр күңеленә дә күчә. Сабан туй вакытында олысы да, кечесе дә канатланып йөри. Алай гына түгел, Сабан туй бәйрәмен күрергә дип дуслар, туганнар кайта. Үзем көрәшче, гомергә көрәштем, ниттем, но ат чапкан күреп калмадым. Әзгенә апаздам. Бик аллы, мен үзем Леногорскыдан, Татарстан. Шунда хәтле килдек, теләшегә хәтле. Мен үзем совхозлыйның кеwe, шуннан мына калган малайынды. 10 ел Килеп тамаша кыласыз. Ай, обязательно. Ну, көрәшеп булмады кичә әзрәк ни соңга калдык. Ел буе көтеп алынган көн килеп тә җитте. 5 июньдә районыбыз үзәге Теләчедә татар халкының милли бәйрәме узды. Бүген монда Сабан туй гөрли. Җиде күрештирде бу мәйдан. Бабайларның кайнарлыгы кайтты, кунакчылык күчте еллардан. Сабан туйлар өчен юк чит-ятлар, үз итә ул барлык халыкны. Сабан туйлар йөри илләр гизеп, берләштереп халык милләтне. Быелгы Теләче Сабан туен тамаша кылырга дип баш калабыз Казаннан да мәртәбәле кунаклар кайтты. Кунакларны Сабан туй узатырган мәйданга кирү юлында ук җырлап биеп, шат күңел белән каршы алдылар. Сабан туйга килүчеләр рус, крәшин, татар йортларында булды. Ветераннар йортында безгә тыныч тормыш бүләк иткән райондашларыбызның хәлен белештеләр. Бердә Сабан туй тамашасына килүчеләр сый-хөрмәттән генә авыз итеп калмады, теттереп биеде дә. Суда эшкә ансамбле үзләренең тәтле җырлары белән кунакларның игътибарын үзенә җәлеп итте. Кайда җыр бию, шунда гармон тавышы. Әлеге сихри моң йөрәкләрне җилкетә, өлкәннәребезне яшьлек иленә сәяхәт иттерә. Бу көнне читтән кунакка кайтучылар балачактагы сиртмәле кыюларын, дуслары белән уйнап үскән шалашларында күрә алды. Сабан туй татар милләтенең йолаларын, гасырлар буена сакланып килгән уеннарын оныттырмый торган бәйрәм. Милли бәйрәмнең башланып китүе дә нәкъ әкияттәгечә булды. Яше булыныкта район халкын килгән кунакларны таң калдырып биюче кызлар, егетләр, игенчеләр данын яклап, театральләштергән күренеш белән башладылар. Матур, көчле, куәтле мәлең, тагын кайда мөмкин сындаларга, туган туфрак, туган җир Ямен. Балкып яшәсәңче, эй Теләче, үткән юлың күмеп гөлләргә, исемеңне нурдан яза, күтәрелсәң иде үрләргә. Алсалы җиргә сабыйларым, сагынып кайта читкә киткәннәр. Бәйрәм итә барда, яше, карты, тир агызып иген иккәннәр.
Tamaşa kıl, күңел açtın bugün. Bir jibereyde bulmasa, onunlukını eşel postal idi. Tamam tura, tuğan tamaşa. Hürmetlere yoldaşlar, eşi saman tuyun zurla, meydanımızda yanızda, bugünge beylemge, olur kulaklar kiydi. Muratını hikmetten karşılav, halkımızın görkem yolası. Şiir yüzünde en kaderli bile, bu büyük pişken, Ali Cenab-ı Hikmet, kabul edip alınız. Sen uşak kumim, dayanmışır bana kaba. At üstünde meydan tırpan, bağışağın pavatlanan, Kurda kumim meydan kuye. Ateşin yurdu yaşır, yumuşigeyin zurgule, sigen yanın paraşı, Kurda kumim meydan kuye. Atlar uzar meydan ortasına, birincisi ondan başkalar, almaşıvar, kara kuru otlar, jiber yanlı jiren başkalar. Bir evini kuren yıl şidimde, şikken silgi tutup durganım, silgisi bul salır muyunuma, İn ahırdan kilgen yurganım. Kurda kumim meydan kuye, ateşin yurdu yaşır, yumuşigeyin zurgule, sigen yanın paraşı, Kurda kumim meydan kuye, ateşin yurdu yaşır, yumuşigeyin zurgule, sigen yanın paraşı, sigen yanın paraşı. Вакыт чоңгылында югалмаган үзенең тәмен, ямен безнең көннәргә җиткерә алган быелгы Сабан туй бәйрәме тагы да матур бизәкләргә бай иде. Елдагыча бәйрәм баш мөхтәсиб Исмәгыйль хәзрәт Фәләхиевнең хәйр фатихасы белән башланды. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm hürmetli Müslüman kardeşler. Allah Teala bizni şuşundaki yıllarımızı bereketli kılsaydı. Allah Teala her birimizge de aldığı günlerimizde de iman baylığında, sağlık, selametlikte, kaygı, hasretsiz günlerimizde yaşayan nasip eyleseydi. Şundan dağın hayırlı bulgan vakitlarda, hayırlı bulgan günlerde biz bunda jıyıldık. Bilgenim işte bugün iş bilen indi bizden Ramazan ayımızda başlanıp gider. Hem şundan dağın bile bu Müslümanlar içinde, biz varımız ümmet içinde şu şimdi mübarek vakitler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İza caa nasrullahi vel feth
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Ya Rabbim Allah Kur'anlarımızın kabullardan kıl. Allah günlerimizde sağlık, selametlik, gaile bakımında, can tınışlığında, kaygı, hasretsiz, kavuf, katersiz, tapkan mallarımızın bereketinde, bulgan nimetlerimizin tınışlığında yaşayan her başlarına nasip eylesin idi. Bizimizge de, gailelerimizge de, bağlarımızga da, onuklarımızga da sağlık, selametlik, tevfiklılık, hayırlı tırmışlar nasip eylesin idi. Aldağı tırmışlarınızda birgelikte, birdenlikte, iman baylığında şartlanıp yaşar, ikinle rahmetlerine yetişirge her başlarınıza nasip eylesin idi. Gelip gitken Ramazan aylarımızın şartlık konuşlarla karşı alıp, hayırlı işler bilen, hayırlı amellerle ütkərib, gayetlerinde de birge şartlarına nasip olsaydı. Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azabın nar. Ve sallallahu teala ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Birahmetike ya arhamur rahim. Тантана барышында дәүләтебез флагын күтәрү өчен майданга язгы кырышларын кыска срокларда сыйфатлы итеп башкарып чыккан чәчү батырлары, районның иң алдынгы сыер саучылары һәм узган елгы Сабантуй батыры Раил Нургалиев чакырылды. Быел Теләче районы кабат иешуга 25 ел була. Шушы вакыт эчендә Теләче танымаслык булып үсте, матурланды. Аның тырыш, уңган халкы, батыр көрәшчеләре Теләчебез данын еракларга таратты. Бәйрәмгә килүчеләрне Теләче муниципаль район башлыгы Илдус Зарипов тәбрик итте. Сабантуй бәйрәме татарның милли рухы, аның милли халаты, аның культурасы, аның гырыф-гадәтләре барысы да менә бу бәйрәмгә тупланган. Без Сабантуйны һәр вакытта сагынып көтеп алабыз. Аерым бер дулкынлану белән Сабантуйга ныклап әзерләнәбез. Чөнки бу бәйрәмдә татар халкы үзенең татарлыгын, үзенең җырга моңа гашыйк халык икәнен, үзенең талантларын, үзенең гырыф-гадәтләрен саклап кала. Аларда киләчәк буыннарга түкмәй, чәчмәй җиткерә ала. Мин чын күңелдән Теләче халкын, үзебезнең райондашларны, килгән кунакларны шушы улуг бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм, тәбрик итәм. Барыбызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек, эшебездә зур уңышлар, киләчәгебез якты, матур булсын. Бергә алдагы көннәрдә матур итеп, бердән бер булып яшәргә насип булсын. Үзебезнең шушы зур бәйрәмне Россия күләмендә, дөнья күләмендә чыгарга, үстерергә насип булсын. Барыгызны чын күңелдән Сабантуй белән, бәйрәм белән. Теләче Сабантуйын күрергә, тамаша кылырга мәртәбәле кунаклар килде. Алар арасында Татарстан Республикасының транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Ленар Сафин да бар иде. Ул да районыбыз халкын милли бәйрәм белән котлады. Хочу вас поприветствовать на этом самом самобытном празднике, пожелать здоровья, успеха в труде. Замечательный район, очень трудолюбивые люди, и самое главное, вы очень хорошо любите свою землю и трудитесь на ней. С праздником! Байрам белән! Бөтен Россия һәм республика олимпиадаларының йомгаклау турында җиңү яулаган укучыларыбызны һәм аларны олимпиадага әзерләүче укытучылар да майдан уртасында тәбрикләнде.
Әйләгез, алкышлыйк әле үзебезнең призерларыбызны һәм аларның мөгаллимнәрен. Рәхмәт сезгә. Табыннарда ипи торса гына шатлык балкый безнең күңелдә. Игенченең хезмәт бәйрәме бу. Үз игенче мәйдан турына. Ел әйләнәсендә алны-ялны белмичә эшләгән игенчләр, терлекчеләр мәйдан турына чакырылды. Башкала кунаклары районыбыз башлыгы аларга акчалата бүләкләр тапшырды. Әйе, бу көнне күпләр намуслы, тырыш хезмәтләр өчен Татарстан Республикасының авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының рәхмәт хаты, мактау грамотасы белән бүләкләнделәр. Хезмәт сөючеләр муниципаль район башлыгының мактау грамотасына да ия булды. Елдагыча үз хуҗалыкларында иң алдынгы урыннарны алган чәчү батырлар да мәйданда хөрмәтләнде. Мин Шәткә аграрлык şirkәтеннән монда инде 25 ел эшләйм. Сабан туйда әле беренче тапкыр бүләкләнү. Җыры барның җирдә даны булыр, бәйрәмнәре булыр мәңгегә. Без бәхетле, без тукайлы халык, җырлы моңлы халык мәңгегә. Бәйрәмнең бизәкләре без яратып укый торган Габдулла Тукай геройлары да булды. Суанасы Шүрәле, Кәҗә белән Сарык халыкның күңелен күрде. Һавага күтәрелгән аллы гөлле шарлар тынычлык символы күгәрченнәренә олысы да кичесе дә сокланып карады. Татар халкы ат белән һәрчак дус яшәгән. Малайлар яшел чирәм чыгуга, Сабан туйда ат чабышына әзерләнә. Ипподромга ат чабышын карарга өлкәннәр дә, яшьләр дә килде. Ат чабышлары карарга яратам. Тагы милли көрәш. Башкаларына бәкисен китеп карамыйм. Аларны үзегез катнашасыз микән, кичегезне сынайсыз микән? Ярышлар бик күп бит инде Сабан туйда. Я булмаса тамаша гына кыласыз микән? Карарга гына кирәк, малай катнашып йөргәнем юк. Менә ничегрәк оештырылгансың Теләче Сабан туйы? Әйбәт оештырылган. Бик ошый Сабан туйлары ел саен киләм. Менә дулкынландыргыч минутлар килеп җитте. Атлар ярышка кузгалды. Җыйналган халык сулу да алмый ярышны күзәтте. Ат ярышында понилар да катнашты. Әлеге бәйгедә Гиньятуллин фермер хуҗалыгыннан Линда исемле пони аты белән Нияз Искаров беренче урынны яулады. Менә дуслар, иң беренче җайда, аннан соң гына понida килергә мөмкин. Ат чабышында шулай. Чисте гарәп токымлы атлар ярышында да Гиньятуллин хуҗалыгыннан Фирзәр Гиньятуллин иярләгән ат беренче урынга лаек булды. Шунысын да әйтү кирәк. Ат чабышын күзәтергә теләүчеләр елдан-ел арта бара. Бәйгеләрдә җилдән җитез атлар, дагалардан ышкын шәшелә. Ат өстендә килгән үсмерләрнең ут кабыныр сыман шәшенә. Конные скачки начались. Внимание на ипподром. Менә иптәшләр карагыз. Чиста токымлы гарәп атлары. Уран салды мәйдан. Атлар килә. Атлар килә. Шабыш атлары. Бар микән ул татар йөрәгенең атка сокланмаган чаклары. Җилдәй җитез җилбер яллы атлар. Муеннары, аккыш муены. Изге юла, көч сынашыр өчен. Атлар чыга Сабан туйда. Нинди Сабан туй булады? Ат чабышыннан башка елда беренчелекне бермей. Җилләрдәй җитез кашка. Ат чабышын гына күрегезсез. Нинди җитез, нинди матурлар. Мәйдан аша узган чакта атлар. Көрәшүчә тора батырлар. Атлар яна кайдаган бик матур, тырыштылар. Шул хәтле күңелле булды. Аллага рәхмәт. Малларга бик матур булды. Менә
Niye için at yarışı sizni kızıksındıra eken? Men kichkinada kolxozda umr etdim, kolxozda ishlab pishgan malay. Shunga ko'ra bek qiziqib qarayman men, bek motusha bo'ladi. Barısında yaxşını qaraymiz. Bütün tereşelerinin Sabantuyunda bütün nersede bek yaxşı bolar. At yarışı nersesine kızıksındıra eken? At yarışı atları bilen hem burunғы tradisiyanın yoңaruı bilen Allah'a şükür bugünkü günde aytamiz. Özümüzün ipodrom, özümüzün beговая дорожка, özümüzün Sabantuy'un tutkan ağaçları da ülgürde bütün nersesi yaxşı şunga göre şundan bir kaya gitmeyi Sabantuy'da. От чабышы. Nersesi bilen yok musun? Күңелле инде, белмим, күңелгә якын атлар, менә атлар яратканга инде бик матур. Сабантуй татар халкының иң матур бәйрәмнәренең берсе. Халык бүген уйнап җырлап, биеп күңел ачып кына калмый, ә үзенең осталыгын, җитезлеген дә күрсәтә. Сабантуйның иң кызган чагы. Тирә-ягында зифа каеннар үсүче Сабантуй мәйданы гөр килеп тора. Кемдер футбол уйный. Уйны җиттән күзәтеп торучылар туганнарына, таныш белешләренә көч, куәт бирә. Без бу Сабантуйга Саба районыннан килдек, Сабадан. Ел сайын килергә тырышабыз, команда куярга. Команданың исеме Дуслык. Уеннар бик матур бара, бик әйбәт оештырылган. Командалар көчлеме менә каршы як командалар ничегрәк? Искитмәле көчле командалар, безгә бик ошый. Кул көрәшендә катнашу өчен дә күпләр мәйдан турына үтте. Кем көчле бәйгедә шул җиңә. Җиңү яулаганнар истәлекле бүләкләргә ия булды. Мен ярышта 93 елдан берле катнашам инде. Республика Сабантуйларда. Сабантуйларда да менә
Күңелле, монда шулай спортсменнар белән очрашу инде. Тагында менә яхшы ярышлар менә бу. Спорт ярышларына бай булды быелгы бәйрәм. 30-га якын ярыш төре бар иде. Күңелең кайсын тели? Кердә үзеңне сынап кара. Biz bütünüsünde koradık, bütünüsünde bik köngülde. Bik matır. Uyanında koradık, otlar jirganında koradık, konsertinde bik köngülde, bik rahmet yıştırgan kişiye. Бұл айттырып ертірға, сондай көңілі, сондай матур бүтінісін қорадық, Аллаға шүкір. Аллахы тағала келесі елға да шындайды матур етіп, өткерерге ясын, бүтін халық көрерге ясын. Районыбыз үсешчәннәре жылы эчтәлекле концерт куйды. Чуваш Республикасының җыр һәм бию ансамбле, Сейдәш бию төркеме, Барс медиа компаниясе артистлары чыгышын халык яратып карады. Сабантуй. Бу ямлы бәйрәмне татар халкы яшәгән кайсы гына төбәктә көтеп алмыйлар. Олысы да, кечесе дә көтә бу бәйрәмне. Бәйрәмнең матур бизәкләрен күрергә дип, кайлардан гына килмәгәннәр. Беренчедән, күрше халкы Аллаһ хакы диләр. Безнең районыбыз һәрвакытны күршеләр белән бик матур итеп тормыш итә. Аның халкы шулай матур тормыш итә. Инде менә безнең бүген шу теләчедә зур бәйрәм. Ул безнең районыбызның да бәйрәме. Безнең бөтен күп халык монда бүген бергә шу зур бәйрәмне уздыралар. Бик зур рәхмәт, бик матур итеп оештырганнар. Ничек итеп эшлиләр, шулай итеп ял итәләр. Киләчәктә шулай матур тормыш итәргә язсын, бөтенесе исәнлек, саулык, тазалык, байлык булганын игелеген күреп яшәргә язсын. Күңелләр күтәренке, Сабантуй бик матур башланды, бик матур бара. Безнең бүген кунакта безнең өчен хөрмәтле, кадерле кешеләребез, күрше Сабан районының башлыгы Рәис Нургалиевич, безнең министр Янадович, безнең куратор һәм башка кунаклар. Мейле инде монда яр Сабантуй теләче булса, яр Сабантуй сабалардыр. Чөнки Сабаннар Сабантуй ярыгына күчерелде июль Инде без Алла берсе Сабантуйга июльдә сабага барачакбыз. Бик күңелле менә шулай икебез, безнең инде олы абыйлар, сабалар, без үзебездә бит сабалар туган, үскән безнең якын район. Шулай барыбыз да бергә матур итеп, җырлап, биеп, күңелебезгә безгә яшәргә насыйп булсын. Барысы да исәнлек, саулык, күңел күтәренкелеге. Милли бәйрәмдә кем капчык киеп йөгерә, кем кылганың очында Сабантуй батырын көтеп шук тәкә тыпырчына. Көрәш кыза мәйдан уртасында. Дулкынлана халык, кем җиңәр? Көрәшчеләр әле сер бирмиләр, чыдасыннар гына егетләр. Менә хәл иткеч минутлар мәйдан уртасында баш батыр өчен көрәш бара. Һәм теләче Сабантуйның баш батыры булып Раил Нургалиев танылды. Дөрестән дә Сабантуйга килгәндә иң беренче рәттә бөтен теләче халкын шушы бәйрәм белән тәбрик итәм. Дөрестән дә Сабантуй инде безнең өчен генә түгел, көрәшчеләр өчен дә, халык өчен дә көтеп алынган бәйрәм, татар халкының иң зур бәйрәмнәреннән берсе. Әлбәттә без бу Сабантуйга әзерләнәбез. Алдан безнең теләче элек-электән теләче үзенең данлыклы көрәшчеләре белән Татарстанда гына түгел, Россиядә, дөньяда танытылдылар. Һәм без киләчәктә дә шушы марканы төшермәскә иде. Алла берсе әзерләнеп, без тагын да матур результатлар күрсәтәчәкбез. Менә шулай итеп теләче Сабантуйы гөрләп, шаулап узды. Халык рәхәтләнеп ял итте, күңел ачты. Дуслары, туганнары белән очрашты. Быелгы бәйрәм район килгән кунаклар күңелендә әле озак сакланыр. Илмир Ахмаджанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Теләче телевидениесенең бүгенге эфирда ахырына якынлашты. Мин сезгә матур имин кичләр теләп калам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Акция с добрым хэштегом «Подпиши родителей, подпиши близких» с успехом стартовала в республике. А инициатором выступил генеральный директор компании «Татмедиа» Андрей Кузьмин. Она признана не только повысить интерес к печатным изданиям, но и увеличить число подписчиков. Первым к акции присоединился министр здравоохранения республики Адель Вафин. В своем плотном графике он нашел время и дошел до одного из почтовых отделений города. Газеты и журналы принципиально выписывает наличные средства. Родителям приятно, а детям в подарок. Акцию «Подпиши родителей, подпиши близких» считает просто необходимой. Для бабушки моей жены, ей 87 лет, она очень активная, она ходит в лес до сих пор, встречается с подругами и читает газеты.
Следующим подписку на газеты и журналы оформил депутат Государственной Думы Марат Бариев. Причем сделал это как продвинутый пользователь всемирной паутины, без потери времени и сил. Ну а самый молодой спортивный министр по делам молодежи и спорта Владимир Леонов с удовольствием присоединился к акции в отделении Почты России. Он оформил подписку на журнал «Казань», который увлеченно читает и сам. Владимир Леонов уверен, интернет необходим, но и о печатных изданиях забывать не стоит. Когда ты ее ощущаешь, она читается лучше, запоминается лучше. И я еще раз повторюсь, это и с точки зрения здоровья, даже зрения того же самого, намного полезнее. Призыв поддержать местные газеты и журналы Андрей Кузьмин объясняет тем, что самобытная культура и история Татарстана находит качественное воплощение в местных изданиях, что позволяет сохранить традиции языка и культуры. Известные люди должны в числе первых показать пример жителям столицы и призвать своих зрителей и слушателей к активному участию в акции. Мы очень рады, что акция, которую мы инициировали, набирает обороты, что уже звезды телевидения начали подписывать своих родителей, своих близких. Мы желаем всем, чтобы в эти непростые достаточно времена поддержали своих близких, родственников, родителей. Подписывайтесь на издание Татмедиа, на газеты и журналы на наши. Сегодня это сделали ведущие телеканала «Эфир». Поддержал акцию добрых дел любимый всеми Константин Куранов и красавица Анастасия. Естественно, нужно подписать своих родителей и подарить им такой замечательный журнал, который называется «Казань». Я этот журнал помню еще до своего рождения, потому что с Балашовым мы учились на филологическом факультете Казанского университета и были у него на практике со студентами в многотиражке. Я очень рад за Юру, что все у него в порядке, и я не пропускаю ни одного номера. Популярная ведущая прогноза погоды с удовольствием сделала подарок своим родителям, оформила годовую подписку на газету «Казанские ведомости». Ведущие телеканала КЗН Альберт Шихудинов и Ирина Лебедева также с радостью поддержали акцию «Подпиши родителей, подпиши близких». Мы также поддержали акцию с хэштегом «Подпиши родителей, подпиши близких». Очень рады, что есть возможность подписаться на детский журнал «Салават Купере». У нас с Альбертом есть дети. И, конечно же, сейчас все в школах изучают татарский язык. С журнала «Салават Купере» это можно сделать еще и очень даже познавательно. Мои дети очень обрадовались, когда узнали, что я их подписал на этот журнал. Ведь здесь очень много интересной информации и конкурсы. Так что, как говорится, следуйте акции. Подпиши родителей. Подпиши близких. Главный редактор журнала Зиля Хуснуддинова рассказала, что прямой цели привлечь новую аудиторию нет. Детский журнал «Салават Купере» нацелен выявить талантливых детей, поощряя их и привлекая для участия в конкурсах. Успеть подписать родителей и близких, тем самым поддержать и саму акцию до 18 июня успел и певец Салават. Народный любимец, по совместительству заботливый сын, подписал своих родителей на полюбившиеся издания. Я очень много подписался, даже несколько штук, почти все журналы. И домой, и детям, и многим детским домам. Что вас подвигнуло, чтобы прийти сюда? Как без этого? Без этого нельзя. Сейчас и так много. Раньше это было как бы правило жизни. Читать, это подписываться. В последнее время, я думаю, из-за интернета, из-за телефонов, из-за айфонов мы уже практически разучились читать. Певец был приятно удивлен, что для того, чтобы оформить подписку, не обязательно приходить в почтовое отделение. На портале госуслуг или на сайте Почты России это можно сделать дистанционно до 19 июня. К акции добрых дел в числе первых присоединились Ирина Лебедева, Айрат Мухамедзянов, столица. 17 июня открывается регулярный рейс Казань, Франкфурт на Майне, Казань. Полеты 2 раза в неделю в понедельник и пятницу на Аэробус А320.